Барлык алемнәрне юктан бар итеп тәрбияләп торучы Адам балаларын бу дөньяга үзенә генә гыйбадәт кылыр өчен дөньяга җибәрүче һәм бөтен ризыкны кырда булсын, сулыкта булсын, бөтен ризыкны, бөтен байлыкны Адам баласы өчен яралтучы шушы нигъмәтләргә шөкер итеп яшәгез дип әмер итүче Шөкер итсәгез, арттырып бирәмен диючи, вәгъдә кылучы. Шөкер итмәсәгез, күфрлек кылсагыз, зарлансагыз, минеке дип әйтсәгез, Аллаһыныкы түгел, минеке үзем таптым дисәгез, ул вакытта белеп торыгыз, минем газабым каты дип кисәтеп торучы. Раббыбыз Аллаһ субханаһу ва тааляга. Чын күңелләребездән әйткән хамд сәнәләребез, мактауларыбыз булса иде. Сөекле пәйгамбәребезгә, Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә, күңелләребезнең түреннән чыккан салаватларыбыз һәм сәламнәребез токтаусыз ирешеп торсалар иде. Аллаһ субханаһу ва тааля Коръәндә мөэмин мөселманнарның хакы турында әйтә. Күп урында Коръәндә һәм Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең хадисләрендә мөселманның хакы хакында сөйләнә. Мөселманның хакы, ягъни менә безнең бер-беребез арасындагы хаклары. Мөселман кешенең мөселманга карата хакы. Ягъни урысча әйткәндә права и обязанности бер-беребез арасында бар. Бар права булса инде җәмәгать хак. Кемнеңдер өстендә була аның бурычы сиңа карата. Обязанность булса инде син тиеш буласың кемгәдер, ягъни бер-берең каршында. Һәм бу җәмәгать исән вакытта да һәм үлгәчтә әле дәвам итә. Әгәр дә җәмәгать үлгәч тә үлгәч битсә, синең бурычларыңны да Аллаһ Таала гафу итәр иде. Бурычка биргән кеше сине гафу итми торып. Аллаһ Таала гафу итми. Шуңа күрә кемдер аның бурычын үз өстенә алырга тиеш, ягъни үткән җомгада аның хакында сөйләнелде. Пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи ва сәлләм: المسلم أخو المسلم عبد الله بن عمر رضي الله عنهما شو شا حديثنا كتير عمر بن خطاب نا الله عمر عمر عبد الله بن عمر عبد الله اسم له الله حديثنا ايتا المسلم أخو المسلم دي مسلمان كشدي مسلمانن دي قرداش دي يعني توغانن كبك Сиңа җәмәгат ошыймы ул? Ошамый, бәлки ул сарандыр, мәсәлән, саран. Бәлки ял каудыр. Нинди генә булмасын, ягъни сыйфатлар күп, тискәре сыйфатлар, яхшы сыйфатлар өчен бөтенесе ярата. Ләкин син тискәре сыйфатлары өчен яратырга тиеш. Мөселман булганга күрә генә. Менә нәрсә ди Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм. المسلم أخو المسلم مسلمان مثلا برسا يتكن أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله نمازك ورزات مسلمان ول اللن اندي كمشلك لري باردر اللن اندي سين يرات مغان كشدر ول بلكي لكن ول مسلمان سينان يرات رغتيش نيچن چنكي ول الله كغيبدت كلوچ Тискәре сифатлары булса, син аңарга барасың да әйтәсең, менә син мондый тискәре сифатларың бар. Үзенә генә матур гына әйттереп әйтәсең дә, һәм ул төзәтергә тырышырга тиеш инде. Ла язлимуху ва ла юслимуху дип Пәйгамбәребез әйтә. Аны ди, ул ди, аңарга зулым итмәс, рәнҗитмәс.
Rencitmez. Tili bilen de rencitmez. Kulu bile de rencitmez. Malına tiymez. Namusuna tiymez. Yani le yazlimuhu, rencitmez. Zulüm itmez anırga diye. Birbirlerine karata zulüm itmezler. Ve le yuslimuhu, hem olanı yerdemsiz kaldırmaz diye. Taşlamaz. Karak cemaat. Bunda köp kişi ойларга мүмкін. Қарайлы, мұнда намаз тұрында етілмеген. Ураза тұрында да йоқ, хаш тұрында да йоқ, қырбанчалу тұрында да йоқ, башқасы да йоқ. Ле язлимуху, аны ренжитмез, ле юслимуху, хем аны ердемсіз қалдырмас дей, ташламас дей. Хем оланы жемағайт, мұна іліккегілер, мүсілман кішілер. Бірер мүсілман қардашына ердем керек болған вақытта, Берәрсе ярдәм сорап килсе, алар йылый торган булганнар. Син сорагынчыга кадәр синең халыңны белеп ярдәм итә алмадым дип. Сорагынчыга кадәр ярдәм итә алмадым дип. Үзләрен үзләре гаепләгәннәр. Шуннан соң пәйгамбәрбез дәвам итә җәмәгать саллаллаһу алейхи ва саллям Men kana fi hajati akhihi kana Allahu fi hajatihi. Nindi zor hukuk jemaat. Qaragız hem munun neticesi. Eger de bir musulman musulman qardaşining tuganining tugul ol jemaat, tugan tugul. Tuganining ayrim haqqi. Sen anarga yerdem etmesen, sening ishing xarab deb aytirga bola. Musulman kishiga qarata Eger de bir Müslüman kişi, bir Müslüman kişinin hajeti bilen yürüse de, hajet nerse ol hajet, nujda. Nindir bir yumuşu var. Kürdün sinen, yeki sıradı, sin tutundun anarga yerdem itirge. Şul vakıtta nerse de onun neticesi, kana Allahu fi hajetihi, yeki ikinci Hadiste ite, meşallahu fi hajetihi. Allah-u Teala onun hajeti bilen yürürdi. Sen Müslüman kardeşinin hajeti bilen koyadır gittin, koyadır barıp kaittin, nesedir ap kaittin mi, buluştun mu, onun hajeti bilen yürürdi. Şuşu vakıtta, Allah-u Teala şuşu buluşa tırgan kişinin yumuşu bilen de yürürdi. Yani, Yerden biter diye ol kişi geldi. Ne için cemaat? Dua kılgan vakitte hatta. Peygamberimiz İte sallallahu aleyhi ve sellem. Biz bir kulumuzdan kütürebiz de. Mina şunu bir, hatırıma şunu bir, balama şunu bir deyip sırağa mümkün biz. İn kaderli, in yakın kişiler bizge. Lakin Müslüman kişi de eğer de kulun kütürüp dua kılgan vakitte. Ey Rabbim, felen kardeşime şuşunu bir deyip sırasa de. Sırıyoruz mu, yok mu biz? Şuşu kardeşime Rabbim Allah bir, tilegenin bir Rabbim, deyip etip dua kılsan. Meselen belki isenliğe bitip gitkendir, soğuk selametlik bitip gitkendir. Sen dua kılasın, şuşu vakıtta de Allah-u Teala bir ferişteni jibere onun yanına dua kılgan vakıtta. Ол фәрішті жәмеғат сұңғы қалып келмей ол. Алар тезірей. Сенің яныңда болайын дұл фәрішті. Хәмейте, «Вәләке бемеслін». Сена да үзіңе де шулай болсын. Деп әйтіп, ең хайырлы заддыға қыла сена. Сена шулай болсын деп. Не үшін? Чынки син, кардашың, үзі болмаған вақытта анарға дұға қылдың. Бір кім де білмей анарға дұға қылғаның. Ол да білмей, бүтендер де білмей. Біз қашан дұға қылабыз? Кіші қаршында, кіші садақа берсе, бір әнінде яқшылық ішлесе, ол ішіткен вақытта аның көңілі де болсын деп енді. Лекін жәмеға дейу. Міне, Үзіңіне дұға қыл да, іске түшер қардашыңны.
Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм бер сахабасы умрага барган вакытында, кеше хаҗга барган вакытында: "Ла тансана я ухайя мин дуаик". Эй кардәшкәем, безне дуаңнан онытмаң диде. Аллаһ илчесе сорый. Теге әйтә: "Дөньяның бөтен байлыгын бирсәләр дә шатланмас идем шул сүзгә", ди. Аллаһ илчесе әйтә. Аның янына килгәннәр безгә дуа кыл ди. Гафу сора ди. Ул сорый җәмәгать. Кардәш. Кардәш бит ул. Дәрәҗә Аллаһ каршында тигезме алар, юкмы? Юк, дәрәҗә тигез түгел. Шуңа күрә җәмәгать, мөселман кешенең мөселманга карата шундый зур бер сахабе була. Әйтик, ямсыз, ямсызрак, Аллаһ Тәгалә бирмәгән анарга матурлыкны. Анарга бирмәгән. Захир, захир дигән сахабе. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм базарда аның сату иткән вакытында аның янына килә дә артыннан килеп кучаклый. Силкен алмаслык иттереп. Җәмәгать, матурлыгына күрә түгел яратмаган ул аны. Мөселман булганга күрә яраткан ул аны. Силкенеп карый, тыпырчынып карый, кем икән? Бурылып карый алмый. Аллаһ илчесе икәнлеген белгәч тынычлана. Пәйгамбәрбез нәрсә дип әйтә саллаллаһу алейхи ва сәлләм шул вакытта? Мен яштери габдан, кем кул сатып ала миннән ди. Кул сата торган вакыт бит әле ул. Кем миннән сатып ала шушы кулны ди? Ул үзе кул түгел. Кем сатып ала? Бу сахабе әйтә радиаллаһу анху: "Мин, әй Аллаһ илчесе, үтемсез товар бит мин", ди. "Көчемдә юк, кызыктырырлык җиремдә юк, үтемсез товар бит мин", ди. Кем алсын мине, мин кирәксез. Пәйгамбәрбез әйтә саллаллаһу алейхи ва сәлләм: "Вәләкиннәке индаллаһи алин", ди. Син Аллаһ каршында югары бәядә йөрисең, ди. Аллаһ каршында югары бәядә йөрисең, ди. Җәмәгать, безгә, без мөселманнарга менә шул җитми бер-беребезнең кадерен белергә. Бер мөселманны да Аллаһ Тәгалә миллионнаган, миллиардлаган кәфергә, мушриклергә алмаштырмый берсендә. Мөселманнар кадерле Аллаһ Тәгаләгә. Мөселманнар хәтта шәфәгать кылалар берсенә берсе. Бер-берсенә шәфәгать кылалар, яклыйлар берсен берсе. Пәйгамбәрләр, изгеләр, фәрештәләр генә түгел, шаһитлар генә түгел. Мөселманнар хәтта бер-берсен яклый, Аллаһ Тәгалә рөхсәт бирсә. Кадерләре бик улы. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә: "Менә әгәр дә сиңа Аллаһ Тәгалә ярдәм итсен дисәң, Аллаһ сиңа ярдәм итә". Нишләргә тиеш син? Син мөселман кардәшеңнең йомышы белән йөр. Пәйгамбәрбез әйтә саллаллаһу алейхи ва сәлләм: "Мин ди, әгәр бер кардәшемнең ди йомышы белән ди минем өчен ди йөрүди, бер кардәшемнең йомышы буенча чыгып китәм", ди. Шушы мәчеттә, ди, ул бит аның мәчете. Ул мәчеттә укыган намаз 1000 намаз тора. Бер намазың 1000 намазга тора. Шушы мәчеттән чыкмыйча, ди, бер ай гыйбадәт кылуга караганда хәерлерәк. Нәрсә бу, җәмәгать? Бу мөселман кардәшеңнең йомышы белән йөрү. Гади мәчеттә түгел, шушы ассызыклап әйтә, шушы мәчеттә чыкмыйча, игътикаф дип атала ул. Рамазан аенда игътикаф кылабыз.
Ничәдер көн. Пәйгамбәребез 10 көн кылган, мәсәлән, Рамазан аеның ахыргы 10 көнендә. Мәчеттән чыкмыйча. Мәчеттән чыкмыйча бер ай буе гыйбадәттә булып, игътикафта, ниятлучны пребывание в мечети дип атала. Бер куяда чыкмыйча шунда гына. Син бер куяда бармыйсың. Шунда гына бер ай гыйбадәт кылудан хәйерлерәк ди бер мөселман кардәшемнең йомышы белән йөрү ди. Менә җәмәгать бу хак, хукуклар. Беләбезме без шушы хукуклар хакында? Әки белсәк, бәлки, онытып җибәрәбездер. Аннары әйтә, мән фәррәҗә курбәтен, мән фәррәҗә ан муслимин курбәтен. Әгәр дә бер мөселман ди, икенче мөселманның берәр кайгысын битергә ярдәм итсә ди, карагыз җәмәгать. Дөньяда бит инде кеше гел рахат кенә яши алмый. Нидә бер борчу була, борчу. Мәшәкате була. Шул вакытта әгәр дә бер мөселман кардәшенең шушы борчуын ди, бер борчуын битерсә ди, күңеленә шатлык кертсә ди, шушы мәшәкаттан, шушы борчудан, шушы кайгыдан коткарып, Аллаһ Тәгала кыямәт көнендәге бик күп борчуларының берсеннән коткарыр ди. Бик күп борчулар кыямәт көнендә арынып булмый торган. Менә шул вакытта җәмәгать синең Аллаһ Тәгалә кыямәт көнендә сине кайгың башыңа кайгы керткән. Чәчеңне агарткан. Нишләргә белмичә торган вакытта шушы кайгыңны битерә Аллаһ Тәгалә. Ничек әйтик? Урысча әйткән, списывать итә Аллаһ Тәгалә. Нишләргә белмичә торган вакытта. Бусы кем хакында җәмәгать? Мөселман кешенең берәр кайгысын битерсәң ди. Аннары ахырдан нәрсә дип әйтә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям? Мән сатара муслимен сатарахуллаһу йаумал кыяма. Әгәр дә бер мөселман икенче мөселманның берәр гайыбын күрсә, гайып. Күрде гайып. Кешедән ишетте түгел, күрде, аның үзендә күрде, нәрсәдер эшләгәнен күрде. Яхшылык түгел, ярамаган эш эшләгәнен күрде. Сатарахуллаһу йаумал кыяма. Әгәр дә аны яшереп калдырса ди, капласа ди, күрсәтмәсә ди аны бер кемгә дә ди, сөйләмәсә ди, аны хурлыкка калдырмаса шушы гынахысы өчен. Бәлки кемдер ниндер бер, әйтик, аны бер кем дә белми тәмәке тартканын мәсәлән, ләкин син кинәт кенә күреп алдың тәмәке тартканын аны. Син аны сөйләмә, тәмәке тартканын күрдем фәлән кешенең дип. Шул вакытта Аллаһ Тәгалә синең ди гынаһыңны ди каплап ди кешегә күрсәтмичә ди сине хурлыктан коткарыр кыямәт көнендә ди. Бусы кем хакында? Тагын мөселман кардәшең хакында җәмәгать. Бу хадис җәмәгать сахих Муслимдә һәм сахих Бухарида килә. Аллаһ субханаһу ва тааля һәр барчаларыбызга да бер-берләребезнең хакларын, хукукларын белеп, бер-берләребезне кайгырткан хәлдә, уйлаган хәлдә, бер-берләребезнең кадерен белгән хәлдә Аллаһ тааля әйткәнчә, иннамал муъминуна ихватун. Мөэмин мөселманнар алар бер-берләренә кардәшләр дигән шушы аятка таянып һәм шушы сөйләнелгән хадис белән җәмәгать гамәл кылырга, тормышта кулланып яшәргә Аллаһ субханаһу ва тааля насип итсә иде. Акулу каули хаза ва астагъфируллаһа ва лакум ва лисаир аль-муъминин ва астагъфируһу иннаһу хуваль гафурур рахим.